Республиканың күп функциялы үзәкләрендә яңа төр хезмәт күрсәтү барлыкка килде. Дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинетлары булмаганнарга ковид белән авырулары яки прививка ясатулары турында QR-кодның кагаз сертификатларын бастырып бирәләр. Күп функциялы үзәкләрдән алынган QR-код сертификатларында медицина мәгълүматлары юк. Шулай да алар электрон варианттагы статуска ия. Әлеге сертификатларны җәмәгать транспортында да, сәүдә үзәкләрендә дә күрсәтергә мөмкин. Татарстан күп функциялы үзәкләрдә вакцинация яки ковид белән авыру турында сертификатлар бастыручы үз төбәкләрнең берсе. Мондый сервис төймәле телефоннар кулланучыларга яки дәүләт хезмәтләре порталында теркәлү мөмкинлеге булмаган кешеләргә уңайлы. Янда тик паспорт булу җитә. 1 минутта документны бастырып бирәләр. Тик бер шарт мәҗбүри медицина учреждениесе мәгълүматларны системага керткән булырга тиеш. Сейчас у сотрудников МФЦ есть доступ к специальному сервису. Күп функциялы үзәкләр хезмәткәрләренең сервиска керү мөмкинлеге бар. Гади гражданнар өчен ул әлбәттә ачык түгел. Шул ук вакытта күп функциялы үзәккә элеккечә дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинетта теркәлүне сорап мөрәҗәгать итәргә дә мөмкин. Шәхси кабинет гражданның үзе катнашында гына ачыла. Ә менә бастырылган сертификатны порталда теркәлмичә генә кулдан язылган ышаныч кәгазе белән өлкән яшьтәге кешеләр өчен дә алырга мөмкин. По доверенности письмен не нотариально заверенный сертификат тоже можно сейчас получить. Шунысы да уңайлы, нотариуста расланмаган ышаныч кәгазе белән дә әзер сертификатны алырга була. Хәзерге вакытта күп функциялы үзәкләрнең барлык офислары ял көннәрсез эшли. Якшәмбе көннәрендә белгечләр кәгаз сертификатлар бирү белән генә шөгыльләнә. Ләлә Зайнуллина, Илмира Исмәгыйлова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.